Selam Şayan dostlarım. Мен sizge яңа табышмаклар әзерләдем. Алар табигать күренешләре турында булыр. Әйдәгез бергә җавапларын табыйк. Беренче табышмагым менән инде. Йон түшәгем йыртылды, бөтен дөнья йон булды. Җаваплар: Җил, буран, яңгыр, яшен. Буран! Әйе, шаяннар, кыш көне буран улый, бар җирне кар белән тутыра. Дәвам итәбез. Аягы юк, кулы юк, сөйләшергә теле юк. Кояш кебек нуры юк, күрергә күзе юк. Һич җитмәгән җире юк. Җаваплар: Җил, буран, яңгыр, яшен. Җил! Әйе, шаяннар, бу җил. Ул да буран кебек улый, ләкин карсыз да була ала. Киләсе табышмагым менән инде. Тәрәзәдән сыя, ишектән сыймый. Сандыкка сыя, салып бикләп булмый. Бу нәрсә икән? Җаваплар: урман, утрау, кояш нуры, диңгез. Кояш нуры! Әйе, шаяннар, бу кояш нуры. Кояш нурын бер каяда качырып, яшереп булмый шул. Соңгы табышмагым менән инде. Тау коенында анасы, чыгып кача баласы. Җаваплар: елга, диңгез, шишмә, таш. Шишмә! Әйе, шаяннар, бу шишмә. Эх, шишмә сулары шундый тәмле була. Шаяннар, сезнең белән вакыт сизелми дә үтеп китте. Тиздән яна очрашырбыз. Яңа табышмаклар әйтермен. Хуш-хуш!